Bismillahirrahmanirrahim. Rahmeti hem merhameti bizlerge şeksiz derecede keng bulgan Allah ismi bilen büyük İslam tağlimeti hem milli mağarifimizge bağışlangan dini içtimai tapşırığımızın bugünkü çıkarılışını takdim etemiz. İsan mısınız gaziz kardeşler? Tabiatның алтын су төскә кергән, күзгә ояк баскан шушы мизгилдә сезне сәламләүебез белән бәхетлебез. Әйе, biz yaşayız. Үтті қыш, келді яз, инде үтәжәй, килә күз. Biz yaşayız, сизмичә гомернең узганын. Әле biz күз фазиләтендә, аның алтын нурында, бәрәкәт диңгезендә йөзәбез. Кайыннарда алтын тәңкәгенә, җирдә алтын киләм, я Раббым. Гомер буе язны көтеп яшим, әкизләрне үлеп яраттым. Кырда муллык, урман әкият сыман. Их, мин нигә рәссам түгелмен, шигырьләргә генә ничек сыйсым, күзгә соклануы күңелнең, күзен туганнарга көнләшәм мин. Ходай гомер бирсә, өр яңа, рәссам, шагыйр, моң иясе булып, күзен туар идем дөньяга. Әйе, bu dünyaga şunday bendeler kilgen. Alar ilerimizge yem, aşlarımızga tem, yüreklerimizge ilham. Millet anası hem millet atası bulgan mağrur ulları hem kızları da var. Hürmetli televizor караучылар, нәкъ менә шушы алтын күздә дөньяга килгән, шушы көннәрдә үзенең матур юбилеен билгеләп үтүче милләтебезнең горур, мәгърур кызы турындагы сәхифәбезне сезнең игътибарга тәкъдим итәбез. Хатын-кыз мәсьәләсе шул кадәр мөһим. Һәм тормышыбыз аларга шул кадәр нык бәйләнгәндер ки, без ирләр бу дөньяда хатын-кызларыбыз аркасында гына яшый алабыз. Bu doğru fikir. Mağrifetli anadan mağrifetli balalar yetişir. Hürmetli televizor караучылар, biz бүген үзебезнең рухият сәхифәсенә мәртәбәле кунак чакырдык. Ул Башкортстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, күп еллар, 40 елга якын Зәйнәп Биишева исемендәге китап нәшриятендә хезмәт куйган. Хәзерге вакытта да нәширлек эше белән актив шөгыльләнүче Динә ханым Мурзакаева. Исәнмесез? Хәерле көннәр, хәерле иртәләр. Без сезнең белән менә сез инде гомер буе китап нәшриятендә эшләдегез. Шуның өчен китап турында сөйләшәсе килә. Әйтәләр бит, ул китап, менә үзең чыгарган китап, ул үзең тудырган бала кебек ди. Ә сезнең балаларыгыз белән дөнья тулган. Сез инде берничә ел лаеклы ялда, ләкин барыбер шушы китап тормышы белән яшисез. Менә сезнең китап нәшриятендә узган елларыгыз турында сөйләшик әле. Беренче соравым шундый. Менә китап дөньясына сезне нәрсә һәм кем алып килде? Рәхмәт. Шынлап та кешенең тәкъдире алдан язылып куелган була диләр. Бу күпмедер дәрәҗәдә дөрестер дә. Миңа китап белән рухият дөньясында, китап дөньясында эшләргә насип булды. Нәкъ син әйткәнчә, 38 ел, 40 елга якын төптөгәл булып китте бу. Инде китап дөньясына килү ул мөгаен үзебезнең табигатьтән, халәттән киләдер. Шуңа омтылгандыр ул. Булай инде юкса яшьлектә, укыган чакларда укытучы булырга, мөгаллимә булырга хыялландым мин. Һәм шул хыялымны тормышка ашыру максатында Башкортстан дәүләт университетында, тарих факультетында белем алып чыктым. Әмма инде язмышларым менә шушы китерде Башкортстан китап нәшриятенә. Анда кече мөхәррир булып эш башладым. Башта инде дәреслекләр редакциясендә эшләдем. 20 ел хезмәт салынды дәреслекләр редакциясендә. Без инде монда бөтен Башкортстанга дәреслекләр чыгарылды.
уку кулланмалары, уку әсбәпләре, менә шуларны нәшерләүдә катнашылды. Гомумән безнең бит инде бу Зәйнәп Биишева исемендәге Башкортстан китап нәшрияты уникаль нәшрият. Уникаль нәшрият ул безнең Башкортстаныбызда бердән-бер нәшрият дәүләт исәбенә китап чыгара торган һәм шул ук вакытта китап чыгаруда дәүләт сәясәтен аткара торган нәшрият бу. Анда инде безнең 3 редакция эшләп килә. Әйттем бит инде менә дәреслекләр редакциясе, монысы инде уку кулланмалары һәм башкаларны чыгара дидек. Һәм иҗтимагый әсбаплар редакциясе, монда инде безнең бик күп үзебезнең сәяси тормышыбызга, бүгенге иҗтимагый тормышыбызга кагылышлы һәм шулай ук кызыксынулар буенча төрле китаплар чыгарыла. Шул ук вакытта анда күп календарлар нәшерләнә. Менә инде 86 елдан бирле нәшерләнеп килә Башкортстан календары һәм шулай ук анда дини календар чыгарыла, мәктәп календары чыгарыла. Яна килеп безнең баранда бик зур редакциябыз бит инде, әдәбият редакциясе. Монда төрле телләрдә китаплар нәшерләнә. Әдәби китаплар татар телендә, рус телендә китаплар чыгарыла. Менә сездә бит берничә китап авторы. Сезнең шул китаплар хакында да әйтеп китегез әле. Рәхмәт сорауга, чынлап та менә ансыда шул китап яратудан, китап сөюдән булгандыр инде. Туган җир генәм дигән безнең уку кулланмалары чыкты, Башкортстан туган җир генәм дигән. Менә шуларның авторы булып мәктәпкә тәкъдим иткән идек инде. Аннан соң инде китап нәшриятында эшләгән елларның башыннан ук ничектер менә безнең бит инде мөхәррирләребез бик күренеп бара торган кешеләр түгел. Ул әле менә гәзит журналда эшләгәннәр күренеп бара, күпмедер фамилиялары күренә. Ә менә китап нәшриятында эшләгәннәрнең ничектер артка планга кала, артка инде бәләкәч кенә петит хәрефе белән язып куелган була бит инде исем фамилиялары. Әмма шул хәтле бит инде анда тырышып эшлиләр, китапка мөкиппән китеп, китап шаукымы кагылган кешеләр эшли анда. Менә искә алып кына үтәргә мөмкин. Безнең китап нәшриятында Зәйнәп Биишевалар эшләгән бит инде, Рәшит Нигъмәтилләр эшләгән, Рәми Гариповлар эшләгән, халык язучылары, халык шагыйрьләре. Һәм мин эшләгән чорда да бик күп бихисап шундый соклангыч кешеләр, маһир мөхәррирләр эшләде. Һәм мин инде әкренләп ничектер шуларны халыкка да күрсәтәсе килгән сымак, вакытлы матбугатта, Кызыл таң гәзитендә, Башкортстан гәзитендә мәкаләләр, сурәтләмәләр, эсселар чыга башлады. Ә менә инде нәшриятның 90 еллыгы якынлашкач, тәкъдим булды. Шушыларны бер китап иттереп туплап чыгару мөмкинлеге бар. Шуны эшләсәк 90 еллыкка бик әйбәт булыр дигән фикерләр әйтелгәч, нәширләр дигән китап дөнья күрде. Яна шул ук 90 еллыкка нәшриятның 90 еллыгына инде чыгарылды дүйім китап, гомуми китап. Монда нәшриятның тарихы яктыртылып, һәм аны да Аллага шөкер миңа эшләргә насип булды. Һәм әйтергә китап, бу китап бик уңышлы гына чыгып, уңышлы гына табылып, Русияның иң яхшы китаплары дигән бәйге бар. Еллык дипломга лаек булды менә шушы китап. Бик хуп, бу бит инде бик энциклопедик эшләр, бик зур хезмәт, үзеңнең шигыреңне, үзеңнең повестеңне нәшер итү генә түгел, шул кадәр материалларны җыеп, шундый бу тарих өчен эшләнә торган бик изге эш бит инде. Менә безнең Балкыш программасын караучыларда, гомумән Башкортстан халкы, Татарстан халкы да сезне Башкортстандагы татар китабының әнкәсе дип белә. Сез бит инде 20 ел чамасы, аннан да артыграк татар китабына хезмәт иттегез. Инде лаеклы ялга чыккач та менә шул татар китабына хезмәт итүне дәвам итәсез. Ул инде сезнең теге иң яраткан балаларыгыз, мугаен иң төпчек балалардыр. Менә бүгенге көндә сез татар китабының халәтен, гомумән Башкортстандагы татар китабын ничек сүрәтләр идегез? Чынлап та менә 93 елда башланды бит инде ул татар телендә китап нәшерләү. Бу халык соравы буенча эшләнде, халык ихтияҗы белән эшләнде, әмма дәүләт ярдәме белән
дәүләт хуплавы белән эшләнде. Шул елда нәкъ менә безнең чыгарыла башлады бит инде дәүләт исәбенә беренче китаплар. Иң беренче китапларны хәтерлим. Ул вакытта без кыска гына хатлар җибәрдек, чөнки бездә татар телендә ул вакытта кулъязмалар юк иде. Салават Рахматуллага, Марис Назировка, Рәис Сырьяновка без кыска гына хатлар җибәрдек. Без сезнең китапларыгызны чыгарырга телибез, планга кертәбез. Сез шуңа ничек караштасыз, кулъязма тәкъдим итмәссезме, китермәссезме дип. Мин хәзер күз алдына китерәм инде, бу аларга бүләк алу кебек булгандыр ул вакытта. Һәм алар чынлап та йөгертеп китереп җиткерделәр кулъязмаларны. Менә беренче китаплар шулар булды. Ondan соң инде безнең секторыбыз аталды бит инде Башкортстан халыклары әдәбияты секторы дип. Без анда татар телендә генә түгел, хәтта Мари телендә, Чуаш телендә дә китаплар чыгардык. Һәм хәтта бер китабыбыз балалар китабы булды ул. 6 телдә чыкты. Анда башкорт, рус, мари, удмурт, чуаш телләрендә һәм татар телләрендә иҗади әсәрләр тупланды. Татар китабы төрлечә булды чыгышлары елларына. Кайсы елларда менә бер мөхәррир тарафыннан 16-17 исемдәге китап чыгарган чаклар бар иде. Дәртләнеп эшләгән, илһамланып эшләгән чаклар. Алар бит инде төрле юнәлештә булды. Яшьләр иҗатын бик күтәрергә тырыштык. Менә ничектер әйтәсе килә. Мин аларны, яшьләрне шул хәтле хуплап, талантлар үссен дигән теләк белән, гомумән үз китабыңа караган кебек карала бит инде. Менә дөрес әйттең, үз балаң кебек була. Аларга тамыр булып, алар шәшкә атсын дип, иҗатлары шәшкә атсын дип, күтәрелсеннәр дип, Акчарлак альманахы берничә тапкыр чыгарылды, үзем төзедем күпләрен, башкалар төзегән дә булды. Биш кыллы саз, күңел көзгеләре, менә шул җыентыкларда яшьләрне дә күтәрергә тырыштык. Бүгенге көндәге татар китабына килгәндә, Аллага шөкер, китап нәшриятендә минем башлангычымда эшләп киткән сектор әле дә эшли. Бу иң зур куаныч бу. Эшнең башлануы гына түгел, эшнең дәвамлы булуы хәерле, эшнең озайлы булуы хәерле, дәвам итүе хәерле. Бүгенге көндә анда Гөлшат Абдуллина, Фердина Зиннатуллина матур иттереп эшләп яталар. Әмма менә шул китап чыгаруга килгәндә бер генә күңелне чак кына кырган нәрсә бар. Мин әйттем инде менә Башкортстан туган җиргенәм дигән без чыгардык уку кулланмалары, класстан тыш уку китаплары. Анда инде крейде иң яхшы әсәрләре Башкортстаныбызда иҗат иткән. Шулык Мустай Кәрим, шулык Зәйнәп Биишева, үзебезнең әдипләребезнең Дилә Булгакова, башкаларның крейде. Һәм менә шулар аша, нәкъ шулар аша безнең Башкортстандагы мәктәпләрендәге укучылар таныша ала иде безнең үзебезнең әдәбият белән. Һәм шулай ук чыга килә иде география дәреслекләре, тарих дәреслекләре, Башкортстан тарихын өйрәнү буенча шушылар менә мәктәпкә чыга килә иде. Соңгы елларда иштә белүемчә, менә бу класстан тыш уку китаплары ничектер саны кимегән сымагырак, күренмәгән сымагырак, һәм алар бит инде менә дуслык өчен ярдәм итә. Шулык менә әле сөйлибез бит инде милләтпәрвәрлек тәрбияләү дибез, үзебезнең яшьләребездә, яшь буында. Ә менә шушы Уфабыз турында, Башкортстаныбыз турында белеп үссәләр, шушы ук менә милләтпәрвәрлек тәрбияләү булмас идемени. Минемчә менә буларны яңартканда бик әйбәт булыр иде. Бүгенге көндә татар китабына килгәндә әйттем инде, Башкортстан китап нәшриятендә, безнең төп нәшриятыбызда чыга килә дәүләт исәбенә китаплар. Һәм шулай ук менә үз нәшер белән дә бик күп кенә чыга. Үз нәшер китабына әлбәттә төрле караш бар. Әмма мин әйтәсем килә, әйтәләр бит инде менә үзешмәкәр композитор дигән сүз бар. Үзешмәкәр җырчы дигән сүз бар. Әмма бер кашан да ишеткән юк. Үзешмәкәр шагыйрь дигән сүзне, үзешмәкәр шагыйрә дигән сүзне. Шулай булгач, димәк, кулына каләм алган икән кеше, ул үзенең укучылары алдында җаваплылык тоеп,
җитлеккән әсәрләр бирергә бурычлы булып чыга. Һәм менә үзешмәкәр шагыйрьләр, шагыйрәләр арасында да бик күп матур иҗади уңышлар табырга мөмкин. Мин соңгы елларда Миякәләр китапларын чыгаруда менә бик матур эшлиләр, алар күмәк эшлиләр. Анда Рәсима Мустафина ханым бар, Хаҗия, ул оештырып җибәрә, матур иттереп күмәк җыентыклар чыгаралар. Китап исән, без китаплы халык электән һәм китаплы булып калырбыз иншаллах. Бик зур рәхмәт. Сезнең инде менә бөтен халык белә, Башкортстан халкы барысы да менә хәбәрдар. Сез инде китап нәшриятыннан лаеклы ялга чыккач, ял итим әле шул кадәр ардым димәдегез, тагын да китап эшенә. Сезнең календарьларыгыз да чыгып тора. Һәм инде менә безнең бөтенебезне шаккатырганы, сез бит инде менә Ихлас дигән журнал чыгара башладыгыз. Ихлас мәчетендә. Шулай бит? Менә ул шундый затлы журнал, ул шундый эчтәлекле, ул бит менә китап чыгару, әмысы бит уже журналистика эше, монда бик күпләрне җәлеп итәргә кирәк, бик заманча да булырга тиеш. Менә ул журналның идеясы кемнеке, ул ничек чыга башлады? Һәм шул журнал турында сөйләгез әле. Чынлап та менә монсы да әйтәләр инде, топалган шукмаклардан йөрергә кирәкми диләр. Үз шукмагыңны яру күпмедер дәрәҗәдә бик күңелле күренеш ул. Үз шукмагыңнан, үз юлыңнан атлау. Хаклы ялга чыккач, Мөхәммәд хәзрәт менә бит инде бергәләп эшлисез, беләсез, искиткеч шул хәтле булдыклы кеше, зыялы кеше. Ул инде идеялар генераторы дип әйтергә мөмкин. Ул без аның белән хезмәттәшлек иткән идек. Аның китабы чыкты Башкортстан китап нәшриятында һәм шуның мөхәррире булган идем мин. Без шунда танышып калган идек һәм ул минем чак кына бушанганымны сизеп калу белән тәкъдим итте. Әйдәгез бергәләп чыгарыйк мәхәллә журналы диде. Мәхәллә мәҗмугасы. Һәм шуны да әйтергә кирәк, менә бу Башкортстанда, якын тирә төбәкләрдә мәчет тарафыннан чыгарылган бердән-бер матбугат басмасы дип беләм мин аны. Идея бирелде һәм без аңа тотынып та киттек. Һәм башта инде чынлап та курку да бар иде, каушау да бар иде. Ул китап бер нәрсә, дөрес әйттең менә. Һәм бу бит инде бөтенләй икенче юнәлештә, икенче юнәлештә эшләү булып чыга. Шулай да менә инде күп кенә саннары, өр-яңа санын күрсәтербез бәлки менә, күп кенә саннары дөнья күрде һәм халык хуплап кабул итте. Монда инде без dini мәкаләләр генә бирмибез. Әлбәттә, аның төп эчтәлеге ул Аллаһ Тәгаләнең сүзен, ислам тәгълиматын халкыбызга җиткерү. Шулай да анда без үзебезнең бөек кешеләребез турында да, Башкортстандагы бөек кешеләр турында да мәкаләләр бирәбез, матур-матур вәгазьләр бирелә. Шулай ук әдәби әсәрләр дә бирелә, әлбәттә дингә кагылышлы. Менә шулай чыгып китте ул журнал һәм бик матур гына, Аллаһка шөкер, чыгып килә. Алда да уңышлар булсын инде, ул журналны инде без көтеп алабыз, инде аның яңа саннарын көтеп торабыз. Назан Динә ханым, тагын да сезгә шундый сорау бар. Сез бит әле менә лаеклы ялга чыгу белән тагы бик зур эшкә җигелдегез. Ул Сәхип Җамал хатын-кызлар иҗтимагый оешмасы. Сез аны җитәклисез. Менә кыскача гына булса да, шушы телевизор караучыларга шушы Сәхип Җамал оешмасының эшчәнлеге турында да сөйләп ишеттерегез инде. Сәхип Җамал оешмасына кушылып китү күптән булган иде. Ул Гөлҗиһан Яһудина, аның элекке рәисе, вакытында ук булган иде. Һәм аның инде җитәкләү шөгыленә кирип китү күпмедер дәрәҗәдә ихтиярсыз булды. Чөнки Гөлҗиһан Яһудина аны әйтеп калдырган иде. Нәкъ менә сезгә генә ышанып тапшырыр идем, сез генә дәвам итсәгез иде дип. Бу инде әлеге баягы китап белән бәйледер, чөнки ул гомер буе китапханада эшләгән иде. Һәм китапны хөрмәт йөзеннәндер дә, бәлки инде башка сыйфатлар беләндер дә тәкъдим иткәч, шулай эшләп кителде. Соңгы елларда байтак кына монда яңалыклар булды, үзгәрешләр булды. Безнең күп кенә урыннарда ачылды үзебезнең бүлекчәләребез, күп кенә районнарда. Монда эшнең уңышы, минемчә, безнең белән кушылып китеп эшләүчеләрнең дә сыйфатларындадыр. Менә безнең белән Дилә апа Булгакова,
хөрмәтле шагыйрәбез, без аны халык шагыйрәсе дип атап йөртәбез бит инде. Ул бит инде башлап йөрүчеләрдән берсе. Шулай ук менә Кушнаренкадан клуб мөдире Резида Сабитова, алар белән бергәләп хәтта Сәхип Җамалның гимны язылды, бик матур гына булып. Һәм шулай ук безнең районнардагы бүлекчәләрдәге эшләгән кешеләребездә танылган, ил алдында күренекле кешеләр, Халисә Мөдәрисова мәсәлән, Рафига Усманова. Менә шулар белән бергәләп эшләп киткәчтен матур гына эш башланды. Бу инде күбрәк без эшлибез элекке бакыйлыкка күчкән шәхесләребезне истә тоту, аларның яткәрләрен яңарту өстендә эшлибез. Һәм шулай ук бүгенге көндә үзебезнең иҗатчыларыбызны күтәрү өстендә дә күпмедер эш алып барыла. Менә халыкка бик ошады шагыйрәләр сүзе Җиһан сире дигән безнең чарабыз. Ул кичә булды инде, ул шигърият фестивале булды. Һәм анда безнең әлегә катнаштылар рәсми рәвештә язучылар берлегендә, Татарстан язучылар берлегендә, Башкортстан язучылар берлегендә торучы шагыйрәләребез. Быел исә менә шул кичәне Аллаһ бирсә үткәрергә уйлыйбыз. Сәхип Җамал оешмасына 15 ел тула. Менә шуларны катнаштырып, матур иттереп эшләргә иде исәп. Аннан соң сез инде менә шундый иҗтимагый оешма җитәкче буларак шундый сорау бирәс килә. Мен аны бөтен телевизор караучылар исеменнән бирәсем килә. Бүгенге көндә бит инде гаилә кыйммәтләре турында сүз бара. Гаиләне саклау һәм гаиләнең тоткасы аның барыбер дә хатын-кыз. Хатын-кыздан күп тора бит. Бүгенге көндә аннан соң менә минем бер таныш укытучының шундый, инде ул мәрхүм шундый сүзләре: ир белән тору өчен космос белеме кирәк. Менә сез шуны ничек аңлыйсыз? Һәм бүгенге көндә менә яшьләр бит инде никахка керә. Аларны телибез инде бергә шулай 50 ел, 60 ел бергә торсыннар ахырга кадәр дип. Кызганычка каршы күп гаиләләр яшьли үк кала. Күп гаиләләр инде 20 ел торгач кала. Менә шундый фаҗига, шундый афәтләр булмасын өчен бүгенге көндә хатын-кыз нинди сыйфатларга ия булырга тиеш? Бу бик күләмле сорау әлбәттә, үзе бер озаклап утырып сөйләшерлек сорау. Менә бит инде хатын-кыз әлбәттә тоткасыдыр дөньяның. Әмма шул ук вакытта халык мәкальләрен искә төшереп үтәсем килә. Ирне ир иткәндә хатын диләр, җир иткәндә хатын диләр. Әмма шул ук вакытта арбаны йөртә дегет, хатынны йөртә җигет дигән халык мәкале бар. Димәк, монда ике яктан да тырышлык салырга кирәктер. Соңгы вакытта инде сүзләр йөри, хатын-кызлар артыгын уза башладылар, күтәреләләр, баш булалар дигән сүзләр бар. Әмма шул ук вакытта бит инде менә күренеп тора, ил буенча, җир буенча хатын-кызларның да ару-ару гына эшләре бар бит. Маргарет Титчерлар бар безнең. Үзебездә менә Эльвира Набиуллиналар күтәрелделәр, үзебезнең Уфа кызы бит инде. Димәк, кайдадыр бушлык барлыкка килсә, ул урын тутырылырга тиеш. Хатын-кыз мәҗбүри рәвештә кайбер урыннарда минемчә алга чыгарга мәҗбүр була. Мәҗбүри рәвештә мәҗбүр була, алга чыгарга мәҗбүр була. Юкса, минем карашымча, хатын-кыз бит инде ир атның кабыргасыннан яратылган. Менә Мостай Кәримнең кызык сүзләре бар. Ходай имеш сине яраткандыр кәкри кабыргадан. Бәлки аңа имеш аңа шуннан башка әйбер табылмаган. Менә шушы кабыргадан яратылган булса да, хатын-кыз бит инде кала барыбер тоткасы булып дөньяның. Үз урынында ул ирен дә күтәрә белергә тиеш минемчә. Җир итмичә, ир итәргә тиеш. Һәм шул ук вакытта дөньясын да кайгыртырга, менә зур җаваплылык йөкләнә әлеге вакытта хатын-кызга. Хәтта ир атка караганда да күбрәк җаваплылык килеп чыга. Буларны күтәрү өчен әлбәттә олы сабырлык кирәк, олы түземлек кирәк. Һәм гаиләне саклау өчен ниндидер безнең дәүләт чаралары күбрәк булсын иде дип уйлыйм мин. Һәм менә хупласыннар иде, нәкъ менә бергә яшәгән, бердәм яшәгән, тату яшәгән гаиләләрне. Күпмедер дәрәҗәдә бу хәзер эшләнә дә башлады. Менә бит инде бездә аналык медале иң беренче Башкортстанда әниләргә бирелә торган медаль иң беренче безнең Башкортстанда булдырылды.
Әлеге көндә 50-шәр ел, 60-шар ел яшәгәннәрне, бергәләп яшәгәннәрне бик матур иттереп котлыйлар, хуплыйлар, үрнәк итеп куялар. Менә шушы үрнәк гаиләләрдән үрнәк алып, өлгө алып яшәргә инде. Дин апа, сез дә менә безнең bütün хатын-кызларга үрнәк, без сезгә гаиләгезгә карап та, үзегезгә карап та, эшегезгә карап та сокланабыз. Bütün телевизор караучылар исеменнән сезгә зур рәхмәт сүзләрен әйтәбез. Киләчәктә дә шушылай чәчкә кебек балкып торыгыз, эшләрегез уңышлы булсын, китапларыгыз чыгып торсын. Сәламәт булыгыз. Зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Көңілдеріміз қуаныш һәм юаныш белән тулган минутларда біз Дина Ғабдылбаян кызы Мырзақаеваның туган көне белән жан йөрәктән тәбрик итәбез. Ул ихлас мәчетебезнең, мәхәлләбезнең, Уфа баш калабызның зыялыларының иң данлыклысы. Ул дини һәм мәдәни хаятыбызның жан тамыры. Мөнәсәбәтеннән файдаланып, без аңа тагы да бәхет, бары тик бәхет теләп дугалар кылмактабыз. Яшәсен булдыклы һәм бик алух истигъдатлы татар хатын-кызлары дип дугалар кылмактабыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге чыгарылышыбыз ахырына якынлашты. Сезгә исәнлек, саулык, иминлек теләп хушлашабыз. Халкыбызны хөрмәт һәм бөеклек иясе иткән Дина ханым Мырзақаевага багышланган бүгенге программабызны тамамлыйбыз. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Бик якында хәерле һәм бәхетле минутларда очрашулар тәкъдир итәсен.